Я вот сейчас хочу поставить точку. Потому что сейчас глупо рассуждать. Киряк мавайля, киряк тугер, он киряк. И точка. Все. Манда меселе башка. Гаиля булганда, гаиля кыргаш, неги проблемалар бар. Поэтому я сразу говорю, давайте прекратим это, надо или не надо. Надо, а кто считает, что не надо, то просто не думает о нашем народе. Biz naqna Tatar gailasi turunda сөйлейбіз. Менә безнең Татар gailasi алдында нинди сынаулар тора бүгенге көндә менә монда реплика әйтергә теләүчеләр бар. Рима Битмөхәммәтова ялбарчыларның сүзенә реплика мәхәббәт инде ул. Ләкин шушы залга җыелган кешеләр ул аңлы татарлар дип өметләнә. Мәхәббәт кенә түгел, безнең алда безнең милләткә каты басым бара икән, без җаваплылык хисседә булырга тиешбез. Нинди бала тәрбиялибез. Шәхес буларак, әлбәттә тулы гаиләдә тәрбияләп була. Ләкин шәхесне тирә-якта тәрбияли шәхес буларак. Үз гаиләдә улы булымнар белән яшәргә теләр ия. Әбиләр, бабалар белән гаиләсен корып яки яши. Кто хотел бы жить с бабушками и дедушками, или кто живет с бабушками и дедушками, поднимите руки, пожалуйста. Кем тели үз гаиләсен корырга, ягъни ул, хатыны, балалары. Әби бабаларны анда атна ахырында күреп, алар үз тәрбиясен, үзенең өлешен, мәсәлән, вакытлыча күчкәндә. А кто хочет создать свою семью таким образом, чтобы бабушек и дедушек навещать раз в неделю, но жить отдельно от них? Что такое любовь? Benim ismim Kamer Yapay, Türkiye'den geldim. Evi baba yanında üstüm beni hem şunu yaptım, çünkü ben Tatarken evi babayla yandım. Çünkü biz şimdi Gökçesi'nde yaşarlar bizim Türkiye'mizde. Lakin evi babaylar alında tutup üstken anda yaşarken arkasındalar Tatarşarı nasıl yaşarlar? Rahmet Bu zaten tam bir sıra uzarda. Kimimiz Tatar dilini bilen kişiler, kim dilini Ebi babalardan bildi, öğrenebildi. Kim Ebi'den öğrendi. Bir fikir var, qatnash nikah ул начар, чөнки анда чын татар кешесе тәрбияләү авыр. Лилия әйтә, ул начар түгел, чөнки анда бер бала берничә мәдәниятне үзенә сеңдерә ала һәм аннары соңларны бәлки сойларга мөмкин. Кем qatnash nikah начар дип саный? Рәхмәт. Кем qatnash никах начар түгел дип саный? Кто считает, что это неплохо? Ну, примерно получается в нашей аудитории у тазга 30% считают, что это неплохо, 70% что это плохо. Qatnash nikah yaxshimi ул, начармы ул дип гомумән әйтеп булмый. Кешенең үзеннән тора. Әгәр дә qatnash никахка батырчылык иткән шәхес үз балаларын, үз рухында, милли рухта тәрбияли алырга кеше җитә дип инанган икән, эксперимент ясасын тормышы белән, үз гомере белән, үз язмышы белән. Ләкин алданы кайтып куям. Бу бик катлаулы эксперимент, аңа кешегез җитәргә тиеш. Һәм нәтиҗәдә гарәп исемен, гарәп фамилиясын җиткән 3 баласы да менә шулай итеп татарча сөйләшә торган була икән, рәхим итегез. Без татар яшьләр моны җыелышып 5 гаиләме, 10 гаиләме бер участок алып Бергә йортлар төзергә кирәк. 3 этажлымы, 2 этажлымы, ул себестоимость дешевле получается, и бу проблема решается. Бу сорау белән кайтып китүегез. Беренчесе, бу тормышны мин ничек төзергә телим? Тирәннән уйлагыз зинһар өчен. Икенчесе, үткән буыннар һәм киләчәк буыннар каршындагы минем җаваплылыгым нинди? Бер дә җавапсызлыкны үзең өстеңә алмыйча гына бер нәрсә дә эшләп булмый. Һәм ике фәлсәфәче сүзе белән тәмамлыйсым килә. Гаиләсе булган кешеләргә шуны әйтәм, ул булай дигән, өебезгә кергән кеше савыт сабабызга түгел, ә безнең үзебезгә таң калсын. Әле гаилә кырмаганнарга Сократ сүзе белән дәшәсем килә. Bir nigə qaramazdan eylən, yaxşı xatın eləksə şair bulursun, naşar eləksə fəlsəfəçli bulursun degen. Nəmudaq qararız. 40 yıldan sizgə kubigizgə 60 yaş, 70 yaş bulaşaq. Allah birsə sizin ınıqlarınız bulaşaq. Mənə şul 2054 yılda əgər də siz özünüzün ınıqlarınızğa внучек мой, доченька моя, внучка моя деп
әйтергә мәҗбүр булмыйча, кызым, оныгым, бәбкәшем, җаным дип әйтә аласыз икән, димәк, миңа калса, сезнең гомерегез заяга узмаган була.